Исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз, мөхтәрәм телевизор караучы тамашачылар. Тәрбиясе булмаган җирдә гүзәл ашлык җитешмәгән кебек, тиешле тәрбия бирелмәгәндә гүзәл кеше дә җитешмәс дигән күренекле дин эшлеклесе Галим Риза Фәхретдин. Бүген башваткыч тапшыруында кунакта мөгаллимнәр, укытучылар, тәрбиячеләр, менә бу гүзәл кешеләр белән таныштырыбыз әле. Беренче кунагыбыз Әтнә районының Ташшишмә балалар бакчасы тәрбиячесе Алиса Сабирова. Икенче катнашучыбыз шул ук балалар бакчасыннан тәрбияче Венера Тимергалиева. Һәм инде өченче уенчыбыз Әтнә районы Иске Өҗем мәктәбенең тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Гөлфия Каюмова. Исән-имин килеп җиттегезме башваткыч тапшыруына? Ярар, барда яхшы. Димәк, без инде уенны башларга әзер. Шулай да уенны башлап җибәргәнче, уенның кагыйдәләре белән танышып китмичә булмас. Менә шушы экранга шакмаклар килеп чыга. Бу шакмакларга 21 сорауның җавабы яшерелгән. Җавап дөрес була икән, сезгә 1 балл бирелә. Шунсында дип битим, башваткыч уенында гадәттә бер авыр сорау кулланыла. Әгәр дә сез бу авыр сорауга җавапны беләсез икән, 2 балл иясе булачаксыз. Аннан инде безнең башваткыч тапшыру шул ягы белән дә үзенчәлекле. Бүген менә уенга килгән һәрбер уенчы да буш кул белән түгел, бик матур истәлекле бүләк белән кайтып китә дигән сүз. Бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе әзерләде. Һәм инде әлбәттә, мөхтәрәм уенчыларыбыз, уенның азагында бер җиңүчене без билгеләп куячакбыз. Инде җиңүчегә кагыйдәбез буенча тапшырачакбыз супер уенда катнашу мөмкинлеге. Әгәр дә сез супер уенда катнашып, супер уендагы сорауны ялт иттереп, хитләү куәткән сыман җитез генә иттереп әйтеп җибәрәсез икән, аның җавабын беләсез икән, димәк, бу уенның башваткыч уенының супер бүләгендә автомобильне дә үзегезнең якка җилдереп алып кайтып китәчәксез. Менә шулай. Уеныбызны башлап җибәрәбез. Өстән аска беренче сан 4 хәрефтән торган сүз булыр. Якташыгыз төрки телләр белгече. Венера ханым. Бу Рәшит Рәхмәти Арат. Менә бу җавап дөрес. Һәм 1 балл сезнеке. Венера ханым, алкышлар. Беренче баллны без сезгә тапшырабыз инде. Зур шәхесләр чыккан төбәк бит сезнең яклар. Бу шәхесләрне сез инде беләсез, ләкин шулай да менә яшь буын белеп үсәме. Бу менә гомумән кем менә бу шәхес? Бу шәхес безнең Иске Өҗем авылында туып үскән галим, читтә белем алып, Берлин университетларында эшләгән кеше. Хәзер инде ул вафат, шулай булса да, аның эшләрен, аның хезмәтләрен онытмыйлар. Безнең Иске Өҗем мәктәбендә бу кешенең язмышы белән, аның эшләре белән бик кызыксынып торалар. Безнең балаларыбыз ел сайын төрле конкурсларда, республика конкурсларында Рәшит Рәхмәтинең эшчәнлеген өйрәнеп, төрле конкурсларда катнашалар, призлы урыннар яулыйлар. Шулай ук әле 2013 елны шушы Рәшит Рәхмәтинең хезмәттәшләре Төркиядән, Истанбул шәһәреннән безнең мәктәпкә кунакка кайттылар. Шулай ук алар безгә инде аның турында сөйләп, безнең белән танышып, шундый күңелле очрашуда булып үсте бездә. Әлбәттә, бу шәхесләрне онытмыйк, күренекле шәхесләребез белән куанып, горурланып яшигәл. Алга барабыз, сулдан уңга икенче сан 5 хәрефтә торган сүз. Бүген ул хәбәр, иртәгә Алиса? Тарих. Тарих бу. Җавап дөрес, 1 балл сезгә. Алиса Сабирова 1 балл. Алиса, сез ниләр белән кызыксынасыз? Гомумән тарих сезнең өчен нәрсә ул? Мин инде балалар бакчасында эшлим. Балалар белән эшлибез. Мин инде үзем шушы Өҗем мәктәбен укып бетердем. Һәм инде безнең анда бик яхшы тарих укытучыбыз бар. Ул безнең инде тарихка мәхәббәтебезне уятучы булды. Бик кызыксынып, бик кызыклы дәресләр үткәрә иде ул безгә. Һәм инде миндә шушы балалар бакчасында балалар белән тарих темасына элек нинди
патшалар булган, алар нәрсәләр кигәннәр, нинди ризыклар ашаганнар, нинди вакыйгалар булган, нинди сугышлар булган ул вакытта. Һәм инде без 9 майларда Бөек Ватан сугышына кагылышлы әңгәмәләр, шөгыльләр үткәрәбез балалар белән. Һәм инде алар тарихның нәрсә икәнен кичкенәдән белеп үсәләр. Тарихны өйрәнүнең төп чыганагы музейлар, шулай бит? Сезнең якларда музейлар бармы? Бар. Үзебезнең мәктәптә дә тирә-якны өйрәнү музее бар. Анда бик күп экспонатлар куелган. Шулай ук менә әйтеп үткәнебезчә инде тарих укытучысы, димәк, монда инде балаларга экскурсиялар оештырып, садик балалары белән дә, барысы белән дә без анда инде әңгәмәләр үткәреп, күрсәтеп, таныштырып торабыз. Безнең туган якны өйрәнү музеенда күп кенә үзебездән чыккан якташ язучыларның иҗатларын, тормышларын чагылдырган материаллар бар. Безнең яклардан Нәҗип Мадияров, Фирая Зиятдинова, Хакимҗан Халиков кебек күренекле шәхесләр, шагыйрьләребез чыккан. Шулай ук инде музеебызда элек кулланылган көнкүреш кирәк-яраклары тора. Балалар шулар белән кызыксыналар. Менә инде кызыксынып тыңлап торам бит әле. Рәхмәт сезгә шундый матур мәгълүматлар өчен. Алга таба барабыз. Алга таба сөйләшәбез, чираттагы сорауга тукталыйк әле. Өстән аска 3-нче сан 5 хәреф. Бер сүз белән генә әйтәләр, изге кеше. Гөлфия ханым? Әүлия. Әүлия диләр. Менә җавабы дөрес, бер балны сезгә тапшырабыз. Сезнең якта бар әүлияләр каберлеге? Безнең авылның тарихы бик борынгы елларга барып тоташа. 1542 елларда ук безнең авыл янында сугышлар булган дигән сүзләр бар инде. Чөнки безнең элекке бу авылыбыз марыйлар өязлегенә кергән булган һәм инде менә шушы марыйлар белән татарлар арасында безнең авыл янында сугыш булган дигән риваятлар бар. Һәм инде безнең авылыбызның исеме дә хәтта әле менә шушы Марый явы килгән вакытта инде һөҗүм дип кычкырганнан безнең авылыбызга шулай ишетелеп инде һөҗүм дигән исем тагылып калган. Әйе, димәк, менә монда шушы сугышта бик күп кешеләр инде шаһид булганнар. Һәм безнең авылыбыздан ерак түгел бар Әүлия кабре. Анда инде 2 кешенең кабре бар. Аларны инде кешеләр Әүлия кабре дип, ул кабергә карап торалар. Төп өлеш инде бәгрәктә мәктәп өлешенә төшә, өстенә төшә инде балалар, укытучылар анда барып инде аны карап, чист тартып, карап торалар. Һәм әле шул ул инде тау башына урнашкан безнең ул Әүлия кабре, тауның астыннан инде чишмә агып чыга. Авыл чишмәне шулай ук инде Әүлия чишмәсе дип йөртәләр. Безнең зиратыбызда шулай ук инде менә шушы сугышның нәтиҗәсе дип әйтикме инде бик борынгы 1540-42-44 елгы ташлар, кабер ташлар бар. Әйе, сакланган. Аларның инде күбесен галимнәр укып та киттеләр. Шундый бай тарихлы авылда яшәп ятасыз кызлар. Моның белән горурланып, моның белән сакланып кына яшәрлек. Әйе, авыллыгыз гүрләп торсын инде менә булганы белән, бар булганы белән сез горурланыгыз һәм булганын саклагыз. Бик. Алга барыгары сулдан уңга 5-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Табышмак әйтәм, җавабын табырга кирәк булыр. Кызыл төймә таптым, авызыма каптым диләр. Нәрсә турында сүз бара? Кызыл төймә таптым, авызыма каптым. Минер ханым? Җиләк. Җиләк турында сүз бара. Җавабы дөрес, бу балны без сезгә тапшырабыз. Бакчачылык сездә дә үсеш алганмы? Нинди җиләк-җимешләр белән мактана аласыз? Бар нәрсә дә бар, бакчада Аллага шөкер. Бәрәңгедән башлап, барысы да бар. Кишер, чөгендер, кыяр, помидор, кабак. Үстерергә яратам бик катты. Кабакларым да быел бик уңды. Шулай ук мәктәптә дә безнең бакчада эш кайнап барлау участокта кайнап тора җәй көннәрендә инде. Укучылар белән бергә түтәлләргә су сибеп, чүпләрне тап, төрле яшелчәләр үстерәбез, җиләк-җимешләр үстерәбез. Һәм инде балалар кичкенәдән үк хезмәт тәрбиясенә өйрәнеп үсәләр. Бу җиләк-җимешләрне менә сез инде әйттегез балаларга ашарга. Аның менә бөтенесендә бит инде балаларга гына калдырып булмый, каядыр булса урнаштыру мөмкинлеге дә бардыр инде. Әйе, ярминкәләр
булып тора. Димәк, бу көзге ярминкәләр. Бакчада үстерелгән җиләк-җимешләрне шунда тапшырыла инде. Шунда сатыла. Мәктәптә бик уңышлы гына эшләп килә ул көзге ярминкәләр. Ата-аналар монда бик актив катнашалар. Алар балалар үстергән әйберләрне сатып алалар. Шулай ук төрле яшелчәләрдән күргәзмәләр оештыру мәктәптә бик уңышлы, бик матур традиция дип әйтергә мөмкин инде бу көзге ярминкәләрне. Без инде бакча коллективы белән бик чәчәкләр яратабыз үстерергә. Безнең бакчабыз гөл чәчәкләргә күмелгән. Балалар белән аларны без карыйбыз, сулар сибәбез бергә-бергә, балаларны әз генә булса да эшкә өйрәтәбез. Һәм инде сокланып, алар белән гөл фотларга төшәргә яратабыз балалар белән. Килеп күрсәгез, безнең бакчабыз гөл чәчәккә күмелгән. Алга таба да шулай булсын, җиләк-җимешләр дә өлгереп торсын, матур-матур чәчәкләр дә өлгереп торсын. Әле менә мин карап торам да, сезнең каршыларыгызда мул уңышның нәтиҗәләре булып килеп җиткән башваткычка күчтәнәчләр дә. Татар халкының милли ризыгы, мин ризыклар пешерергә бик яратам үзе. Бу инде безнең кыш теле дип атала, татар халкының милли ризыгы. Һәм инде мин аны сезгә күчтәнәч итеп пешереп алып килдем. Авыз итәрсез. Ой, рәхмәт. Авыз итәрбез. Бик зур рәхмәт сезгә. Алга барыйк әле, Венера ханым, менә матур чәчәкләр. Менә борынгыдан кешеләр гүзәллеккә омтылганнар шулай бит инде. Гүзәллекне бөтен кеше дә ярата. Хәзерге вакытта авылларда да һәр кайсы гына капкадан кермә. Безне чәчәкләр каршыла инде. Бакчалар чәчәкләргә күмелгән. Миндә шулай ук чәчәкләр үстерергә бик яратам. Бакчада гына түгел, өйдә дә. Һәм өйдә инде минем бик күп төрләрен, бик күп төсләрен үстерергә яратам. Миләүшә гөлләре үстерәм инде. Шуңа күрә сезгә дә бүләккә матурлык алып килдем инде. Бик рәхмәт, матурлык. Безгә бик кирәк әлбәттә. Без аны матур итеп урнаштырып куярбыз да. Карагыз әле менә Өҗем авылыннан килгән матур гөл чәчәкләр бит бу дип сокланырбыз әлбәттә. Рәхмәт сезгә матур күчтәнәчегез өчен. Гөлфия ханым. Бантиклар куеп, мин сезгә үзебезнең якларда гына хас үзенчәлек әтнә пирогын пешереп алып килдем. Ялгышмасам, сезнең якларда бу ризыкны атнинка дип татап йөртәләр. Халык авыз иҗатында дип әйтгәндәйме. Без моны әтнә пирогы дип шан итеп татарча итеп бер авыз итәрбез әле. Менә шушы күчтәнәчләр өчен бик зур рәхмәтләрне җиткерәбез. Һәм әлбәттә башваткыч тапшыруы һәммә барчагызга да бершәр бал тапшыра инде шушындый матур күчтәнәчләр өчен. Алга барыйк әле. Өстән аска 4нче сан 5 хәреф. Бу шигъри юлларның авторы кем дип сорыйм, ләкин инде бу шигъри юллар бүгенге көндә җыр булып та җырлана. Аны инде бик матур иттереп сузып җибәрәләр. Сиңа кайттым, газиз туган җирем дип Гөлфия ханым, Нәҗип Мадияров. Нәҗип Мадияров турында сүз бара. Газиз туган җирем дигән җыры. Һәм аның авторы Нәҗип Мадияров. Дөрес җавап, бер бал сезгә. Нәҗип Мадияровның аның күп кенә китаплары безнең мәктәптә дә бар. Ул исән вакытта безнең мәктәпкәнең бик еш кунагы иде. Ул үзенең китапларын алып киләдер безгә. Балалар белән очрашулар ясыйдыр. Балалар әлбәттә аның бик җиңел, ятларга җиңел шигырьләрен бик ятлыйлар. Аннан соң тагын шуны әйтеп китәсем килә, Нәҗип Мадияровның аның дәресләрдә куллана торган шундый үзенчәлекле шигырьләре дә бар, шундый китаплары да бар. Нәҗип Мадияров ул безнең якташыбыз. Аның эшләре, аның шигырьләре, аның иҗаты белән танышбыз. Ул безнең мәктәбебездә күренекле урын алып тора аның эшләре. Менә шигырь дигәч, менә шушы урында берәр шигырь дә тыңлап китәсе килә инде безнең. Тамашачылар күптән көтеп утыра инде, берәр шигырь яңгырамас микән булар тарафыннан дип. Көтәбез бит. Мин үзем дә шигырьләр яратам. Узын шигырьләр түгел, әмма ишенә үзенең ниндидер мәгънә салынган, ялыктыргыч булмаган кыскарак шигырьләр яратам. Менә шушында килергә дигәчтендә шигырьләр карап утырган вакытта бер шигырьгә күзем төште һәм мин аны сезгә алып килдем. Хәзерге заманда инде заманадан зарланабыз, авыр дибез, шулай бит инде. Менә шул турдарак инде бу шигырь. Ничә яшьтә булсаң да син, иң бәхетле кеше бүген.
син йөрисең, син сулыйсың, син яшисең, күрә күзең. Жир көч бирә, куәт исти, урман, шишмә, кышлар дәшә, һәр мизгелнең кадерен белеп, бүген яшим диеп яшә. Шуннан да шул чаклы фәлсәфи фикерләр һәм бик матур мәгънә салынган бу шигъри юлларга кыска гына, оста гына иҗат ителгән. Әлбәттә, тагын бер балны тапшырып узыйк әле үзегезгә. Алга барыйк. Сулдан уңга 6-нчы сан 5 хәрефтән торган сүз. Мәчет, мәсҗид. Бу сүздән ясалган. Менә бу сүз элекеге сөйләмнәрдә мәсҗид дип сөйләшкәннәр. Менә шушы сүздән алынган һәм шуны да мәчет белән бәйләнгән бу сүз. Бу сүзнең мәгънәсе инде йөз түбән егылу, дуга белән ялварып баш уру дигәнне аңлата. Венера ханым, Сәҗдә. Сәҗдә китү. Шуннан да җавап дөрес. Бу балны да без сезгә тапшырабыз. Авылда мәчет бар. Без әле телгә алып киткән безнең Рәшит Рәхмәтинең бабасы безнең авылда иң беренчеләрдән булып мәчет төзеткән кеше. Әйе, алар бик укымышлы кешеләр булганнар. Әйе, шуңа күрә алар менә авылда мәчет төзеткәннәр. Әлбәттә, еллар үтү белән Совет чорында безнең мәчетнең дә шулай ук башка авыллардагы шикелле үк манарасын кискәннәр. Шуннан соң ул күп еллар гына инде клуб ролен уйнап торды, ләкин авылыбызда яңадан иман нуры кайтты дип әйтергә була инде. Безнең шушы иске мәчетебез урынына яңа мәчет салынды. Олы буын дип әйтгәндә, әйе, мәчеткә йөриләр һәм укучы балаларны да анда шакырып дәресләр үткәрелә. Безнең Ташишмәбездә дә мәчет бар. Мәчет эшләп килә, Аллаһка шөкер. Инде анда безнең балаларыбыз да укый, дини дәресләр ала һәм инде азан әйтү буенча төрле конкурсларда катнашалар балалар, төрле бүләкләр алдылар. Аллаһка шөкер, безнең муллабыз, Зөфәр абыебыз бик эшләп килә, Аллаһка шөкер. Дини тәрбия алган бала мәрхәмәтле һәм шәфкатьле бала була ул. Балаларыбыз шундый булсын иде. Сулдан уңга 10-нчы сан 5 хәреф. Шулай ук тагын бер табышмак әйтәм, җавабын табырга кирәк. Тау башыннан нәрсә чыгар? Бутын диңгезгә сузар диләр. Гөлфия ханым, Шишмә. Шишмә диләр. Җавабын дөрес, бу балны без сезгә тапшырабыз. Эжем авылында Әүлия кабере бар диде, һәм инде ул безнең Әүлия кабере анда Ашыт елгасы буенда, Ашыт елгасы буеның икенче ягында безнең Ташишмәбез авылы урнашкан, һәм инде шушы таш астыннан бәреп чыккан чишмәне безнең Ташишмә дип атыйлар. Безнең авылыбыз шушы чишмә, Ташишмә исеме алынган шушы авылыбызда. Һәм инде шушы чишмәләребезне безнең Лотфулла Шафигуллович колы белән ремонт ясалды. Һәм инде безнең чишмәбез хәзер бик матур. Анда без гел төшәбез. Шулай ук авылыбыз эчендә дә безнең чишмәбез бар. Ансы инде безнең Хәлимә чишмәсе дип атала. Авыл халкы су ала, гел карап, чис тартып тора. Һәм инде без балалар белән дә төшәбез. Экскурсиялар үткәрәбез бакча балаларына да. Шулай ук бакча балаларына да без кичкенәдән сакларга кирәк чишмәләрне, карап торырга кирәк дип өйрәтәбез. Кыюларга килгәндә менә кыюларда шулай ук бар безнең авылыбызда. Һәм инде урамда, мәсәлән, шушы кешенең өе кашында безнең, мәсәлән, Юнус кыйысы дигән кые бар. Ул инде безнең Юнус абыйларның өе кашында кые, шуңа күрә аны Юнус кыйысы дип атыйлар. Шулай ук Тимирхан кыйысы да бар безнең. Шулай ук менә шушы Хәлимә чишмәсе янында да безнең кыебыз бар. Эҗемдә дә чишмәләр бар. Нәкъ Тукай шигырендә язганча, тау башына салынгандыр безнең авыл. Бер чишмә бар, якын безнең авылга ул дип язганча, Эҗем авылы нәкъ шушы шигырьгә туры килә дисәк тә була. Чөнки тау башында гына безнең авылыбыз урнашкан, аста инде челтерәп чишмәләр ага. Улы чишмә дип атап йөрткәннәр һәм ат чишмәсе дип атап йөрткәннәр. Элек инде атларга
чишмәләрдән су алып эчертүләр булган инде. Шул тарих белән бәйләнеп калган инде әлеге чишмәнең атамасы да. Шушы җирлектә яшәгән халык әлеге чишмәләрне суларын эчеп, вакытында чистартып торалар. Чишмә суына нәрсә җитә шулай бит? Чишмәдән алган саф сулы, файдалы, тәмле суларны эчеп җибәрсәң, шигерең дә юк, гел сихәтле генә буласың, гел дәвалыгына булып торасың. Ширләмик, авырмыйк, чишмәләребезне саклыйк. Алга барабыз, сулдан 15-нче сан, 3 хәрефтән торган сүз, әкияттәге тау. Бер сүз белән атап йөртәбез без аны әкиятләрдә. Алиса, төймәгә бастыгыз беренче һәм җавабы сездән. Каф тауы. Каф тауы. Аны инде Кавказ тауларын шулай дип атап йөртәләр. Җавабы дөрес. 1 балл сезгә. Каф тауы. Балаларга әкиятләр сөйлисезме? Безнең Ташма балалар бакчасында 23 бала йөри. Әйе, 2 группа. Әйе. Барысы да әкиятне бик яраталар. Әкиятне бик яраталар. Йоклар алдыннан без аларга әкият сөйлибез. Тыңлыйлар. Хәтта шундый балалар бар, бер укыган әкиятне берничә тапкыр сорыйлар. Балалар гына түгел, без дә яратабыз. Үзең ышанып тыңлап утырасың. Әйе, үзебез дә бик яратабыз. Мин үзем дә әкиятләрне бик яратам. Әйе. Үзегезнең балалар әкият тыңлар яшьтә түгелдер инде. Минем 3 балам бар. Субханалла. Әйе. Улысы инде гаиләле. Әйе, минем инде ыныгым бар. 3 яшьлек. Оныкларга сөйлисең хәзер. 3 яшьлек ыныгым бар. Яхшы. Әйе. Икенче улым шулай ук Казан шәһәрендә эшли. Һәм әле кичкенә кызым дип әйтим инде 7нче класста укучы гүзәл кызым бар әле. Әйе. Яхшы. Ярар. Алиса, сезнең гаилә хәле? 2 кызым бар. Берсе быел 3нче класска кирде, кичкенәсе 1нче класска кирде. Алар минем әкият бик яраталар. Безнең әкиятләр китабы бик күп. Кичкенәдән аларның иллюстрацияларын карарга яраталар иде. Күбесенчә татар әкиятләре укырга тырышам. Алар русчасын булай да телевизорда мультфильм карыйлар. Хәзер балаларның тел байлыгы начарак. Шуңа күрә татар әкиятләре укырга кирәк, татарча укырга кирәк балаларга. Балалар татар әкиятләрен бик яраталар. Менә без бакчада әкиятләрне сәхнәләштерергә яратабыз. Менә Йомры икмәк, мәсәлән, әкиятен, син йомры икмәк буласың, син аю буласың, син төлке буласың дип аларга рольләрне бүлеп бирәбез. Безнең инде теге, мәсәлән, аюның тавышы калын булырга тиеш, син менә шулай дип әйтәсең сүзләреңне, менә мин аю дип әйтәсең дип шулай дип өйрәтәбез балаларны, һәм инде алар уйнарга да өйрәнәләр. Актерлык осталыгы да үсә, тел байлыгы да үсә, алар бер әкият сүзләрен өйрәнәләр, һәм инде кызыксыну арта, интонация белән укырга тырышам әкиятләрне. Балалар алай итеп укыганны күбрәк ярата. Алиса, карагыз әле, менә сез миңа шуны сөйләп торасыз. Мин инде күз алдына китерәм бу әкиятләрнең ничәрәк яңгыр яшаган. Бәлки берәр үзекне сез безгә хәзер укып күрсәтәсез, менә берәр ничек иттереп. Без инде Теремкәй әкиятен яратабыз балалар белән. Әйе, Теремкәй әкиятен сәхнәләштерергә яратабыз. Балалар инде сүзләрен өйрәнәләр. Әле мин кичкенәләр белән эшлим. Кичкенәләр әле бөтен сүзне әйтеп тә бетерә белмиләр. Шуңа күрә аларга рольләрне бүлеп бирәм. Безнең инде модульләр бар, үй төзи торган, шул белән без өйләр төзеп, Теремкәйне төзеп, һәм инде син тышканчы елдык буласың. Син төлке хәйләбай буласың дип без рольләрне бүләбез. Һәм инде безнең тышканыбызга иң актив, иң кичкенә, иң оста балабызны билгелим инде мин күбесенчә. Ул инде без бик яраталар балалар уйнарга. Шул Теремкәйне төзеп куябыз. Һәм инде мин әкиятне укыйм. Борын заманда, мәсәлән, болында Теремкәй торган. Һәм безнең Теремкәй яныннан аю узып бара. Безнең аю дәү, лап килә Теремкәй янына, һәм Теремкәйгә шаклый. Теремкәй, Теремкәйдә кем бар? Сезнең яңа керсәм ярыймы дип кычкыра безнең аю. Ярый диләр безнең җәнлекләребез. Һәм инде аю Теремкәйгә кермәкче була. Бу яктан да килеп карый, икенче яктан да килеп карый. Сыймый бит Теремкәйгә. Һәм инде Теремкәйнең түбәсенә утырырга була. Һәм инде мин күбесенчә баланы үзем утыртам түбәгә күтәреп. Һәм инде безнең Теремкәйбез җимерелеп төшә бит. Хәзер инде хайваннарыбыз ни эшләргә дә белмиләр, чабышып йөриләр. Һәм инде шунда безнең
Ayıbız, bütün jenliklerimiz yana terimkey tizirge bulalar. Hamide biz motor ittirip, dev terimkey biz bağlar bilen. Hamide alarında bütünüsü kirip uturalar. Hamide min ekiyetini tamamlayayım. Bağlar mine ne işlep, şuşa hayvanlar bizning zor terimkey tizirge bulganlar iken deyip sırayım olar indi bizimce cevap bireler. Olarның birge yaşayısı kilgen, birge işlegендегine zor hizmetler başlarga erişip bula iken deyip men şulay alarga anlatam. Hem indi alar bizning bik yaratıp şuşa ekiyetni sahneleştiremiz biz. Hem mine şulay bağlar bilen birge işleybiz indi. Sizning balalar bakşasında andıyımı deyip birer boş orun yok mu? O'zim barıp birer kim bolsa da qo'naq bo'lib qaytar edim. Mana shu tirimkeylerini o'ynab, artist etib tuyarayım o'zimda. Balalar shul shaqli baxtli. Sizdan kebek tarbiyashlar bo'lganda, bizning tatar hareketlari motor shunda. Ham shunday tarbiyashlar, shunday xonimlar bo'lganda, shunday muallimlar bo'lganda, bu akiyatlar yo'qolmay, balalar jalt etgan tatar balalari bo'lib o'sal Alloh bersa. Bir balni topshiriq olsak yaraymi? Boshlatqich topshiruvdan bir bal o'zingizga. Bizning endi shiratdagi so'rov ustonasiga 7-son 6 harfdan turgan so'z. Qishni o'tkara, qishin yashay turgan o'rin. Qishni o'tkara turgan yoki qishin yashay turgan o'rin ulda bo'lsa, Gulfiya xonim, qishloq tug'ildir. Nishak? Qishloq. Siz bik yaqin keldingiz. Sizning yoqdagi bir ovul ismi bu, mana shunday. Gulfiya xonim, qishloq albatta. Javob edingiz. Bu balni topshiramiz sizga. Qishloq, ugiz, qishloq, mal deb söylәшәбез шулай бит, әйме? Менә маллар асраган, кышкыртлар асраган гаиләдә үскән бала хезмәт яратып үсә. Менә алар уйнаганда да, бер-берсе белән уйнаганда да әйдә пешән чабарга барабыз, әйдә утын ярырга барабыз, әйдә мунча ягабыз дип уйныйлар менә безнең балалар. Һәм инде әтиян яларны эшкә өйрәтеп, бергә шунда пешәннәргә төшкәндә алып төшәләр. Балалар бөтенесендә сөйлиләр безгә мотор иттереп, менә мин шуны эшләдем, менә мин әтиянимә шулай итеп булыштым дип, менә шулай итеп эшкә өйрәнеп үсәләр. Аллага шөкер. Бер-береңә мәрхәмәтле булу. Бер-береңә мәрхәмәтле булу, ярдәм итү. Хайваннарга мәхәббәт, сак карарга өйрәнәләр балалар. Авыл тәрбиясе, гаилә тәрбиясе бигрәк тә балалар өчен иң кадерлесе. Сулдан 16-сон 3 харфтан торган сүз. Сезнең өчен тагын бер мәкаль. Җыр белгәнгә җыр һөнәр. Нәрсә белү дә зур һөнәр. Башваткыч бит шуңа күрә ул инде аптырата торган мизгелләрдә булырга мөмкин. Җыр. Кимәгә басасың да, Гөлфия ханым? Җавапны? Җыр. Җыр әлбәттә. Сез миңа сорау биргән кебек карыйсыз. Мин сездән сорыйм. Һәм җавабын сез әйтәсез. Җавап дөрес, җыр әлбәттә. Балаларга җырлар өйрәтәсездер инде. Өйрәтәбез. Менә нинди җырлар өйрәтәсез һәм нинди җырларны бик яратып җырлыйлар. Мәктәпләрдә түгәрәкләр эшләп килә безнең. Балаларны җырларга өйрәтәбез. Бию түгәрәге эшләп килә. Спорт өлкәсендә түгәрәкләребез эшләп килә. Камил Хаҗиев көрәш түгәрәген җитәкләде. Анда безнең укучы балаларыбыз бик ныклап әзерләнделәр. Хәзер үзе Камил җын көрәшче инде безнең. Танылган спорт. Танылган спорт остасы. Безнең вакытта инде музыка укытучыбыз бар. Һәм инде без төрле бәйрәмнәргә җырлар өйрәнәбез балалар белән, музыка дәрес шөгыльләрендә өйрәнәбез. Һәм инде ул баскызым әпипәне дә өйрәнәбез, шулай ук аныңа биергә яраталар бик тә балалар. Сүзләрендә отып калалар кайсы бирләре, мин әле кичкенәр белән эшлим, кичкенәр бөтенесендә отып бетерә алмыйлар. Шулай да татар бию көенә биергә өйрәтәбез балаларны. Чөнки хәзер балалар татар бию көенә бик бии белмиләр дөресен әйткәндә. Һәм инде шушы бишек җырлары тыңлатабыз балаларга. Бишек җырларын да тыңларга яраталар. Алар күбесенчә инде курчаклар биреп, курчаклар йоклатабыз без. Кулларына кызларның курчаклар биреп инде караватларга салып курчакларны шулай итеп бишек җырлар тыңлыйбыз. Җырга, моңга мәхәббәт уятырга тырышабыз балаларда. Шул чакта рәхәт итеп кенә сөйләшеп торабыз сезнең белән, әйме? Менә шул арада башваткычның яртысын чишеп тә чыкканбыз бит. Бераз гына тукталыш ясап инде, кайсы уенчының күпме бал җыйганын бер игълан итеп алыйм әле. 4 бал иясе Алиса Сабирова безнең. Әлегә 5 бал иясе Венера Тимергалиева. Һәм 6 бал иясе Гөлфия Каюмова.
Шушы мезгилдә без чакырып алыйк Әтнә районының иске Өҗем төп гомуми белем бирү мәктәбе директоры Рәшит Мәхмүд улы Хисматуллинны рәхим итегез. Әтнә төбәге ул безнең бик бай район. Аның авыллары да искиткеч бай тарихка ия. Безнең иске Өҗем Ташчышма авыллары да шушындый авылларга рәтенә керәләр. Иске Өҗем авылы безнең дөньяга бик күп күренекле шәхесләр биргән авыл. Менә кызлар әйтеп киткән Рәшит Рәхмәти Арат, тюрколог, дөнья күләм билгеле, галим. Шулай ук безнең төбәктә туган галим, публицист, педагог Гасим Лутфи, шулай ук язучы Равил Вәлиев һәм Хакимҗан Халиков безнең мәктәптә 10 еллар буе укытучы булып эшләгән балалар язучысы. Менә шушындый шәхесләребез белән без горурланабыз. Безнең музейда бик күп шушы күренекле шәхесләргә багышлап эшләнгән экспозициялар эшли. Безнең укучыларыбыз дәресләрдә моннан бик актив файдаланалар һәм килгән кешеләргә дә без аларны горурланып күрсәтә алабыз. Музейның эшчәнлеге, аның экспонатларга бай булуы турында тагын бер мәгълүмат әйтәсем килә. Менә әле күптән түгел генә төшерелгән без 41 ел балалары фильмында безнең музейдан алынган экспонатлар кулланылды. Шушы бай традицияларга тап төшермичә киләчәктә дә без уңышлы эшләребезне дәвам итәрбез дип ышанып калабыз. Гырыф-гадәтләребезне, телебезне саклап, шушындый педагогларыбыз булганда киләчәктә дә безнең эшләребез гөрләп барыр дип ышанабыз. Әтнә районы кайсы яктан алсак та үрнәк район булып тора. Мәгарифкә дә шул исәптән бик зур урын бирелә. Безнең хакимият башлыгыбыз Габделхат Галимханович һәм район мәгариф бүлеге һәр вакытта да безнең эшләребез белән кызыксынып торалар һәм һәр вакытта да без аларның булышлыгын тоеп яшибез. Әгәр дә безнең мәктәбебезгә, бакчабызга килеп карасагыз, күпләр көнләшерлек шартлар тудырылган, капитал ремонтлар үткәрелгән, барлык җиһазлар, бар материал техник базабыз бик яхшы һәм без булар өчен хакимият башлыгына бик зур рәхмәтле. Алга барабыз, уеныбыз алга таба дәвам итә. Сулдан уңга 11 сан, 5 хәрефтән торган сүз. Бер сүз белән генә атыйбыз, хайваннар дөньясы. Алиса? Фауна. Фауна! Җавап дөрес, бу балны без сезгә тапшырабыз. Фауна дигәнне әйтеп үтәсем килә. Бездә инде тыюлык бар, ул безнең ашыт тыюлыгы. Һәм инде безнең ашыт тыюлыгында күп кенә кызыл китапка кертелгән хайваннарны, кош-кортларны күрергә мөмкин. Бездә шиләннәр бар, аккошлар кайта безгә. Һәм инде без аны яз көне гаиләләргә дә әйтәбез, әти-әниләргә дә әйтәбез, төшеп карагыз, безнең инде бозлар киткәндә шиләннәрне күрергә мөмкин, аккошларны, кырказларын карыйбыз инде без, әти-әниләргә әйтәбез, алып төшегез балаларны, күрсәтегез. Күрсеннәр, танышсыннар дип инде шушы кырказлары, кыр үрдәкләрен, күктән ышканнарын, әгәр дә инде саф һавага чыксак, үзебез күрсәк тә балаларга күрсәтергә тырышабыз. Шушы ашыт тыюлыгын инде сакларга кирәклеген аңлатабыз һәм инде шушы хайваннарны, җәнлекләрне карап, кадерләп, саклап үстергә кирәклеген аңлатабыз балаларга. Менә шуннан да шушы балалар тәрбиясе, алар инде табигатьне сакларга һәм табигать белән дус булырга өйрәнәләр. Баланың барысы аркылы да шуннан да табигатьбезне саклыйк. Мөхтәрәм тамашачылар, табигать безнең зур ярдәмчебез, табигать безнең дустыбыз ул. Үстән аска 8 сан 6 хәреф Әтнә районы гербында сурәтләнгән. Бу Гөлфия ханым Каурый. Каурый. Җавап дөрес, бал сезнеке. Бу инде безнең иҗатка ишара, шулай бит? Әйе. Чөнки безнең Әтнә төбәгеннән бик күренекле галимнәребез, мәгърифәтчеләребез, мәсәлән, Шиһабетдин Мәрҗани, шуларның берсе, язучыларыбыз, шагыйрьләребез, Сибгат Хаким, әйе, Хакимҗан Халиков, Нәҗип Мадияров, Фирая Зиятдинова, Лена Шагыйрҗан. Әтнә районыннан чыккан иҗатчылар бихисап, аларны әле саны китсәң, монда бер тапшыруың да җитмәс. Үстән аска 13 сан 4 хәреф илләтнең сул кушылдыгы, ул да булса, Гөлфия ханым, ашыт турында сүз бар. Ашыт елгасы дөрес, җавап дөрес, бер бал сезгә.
Алға барабыз, солдан онға 18-ші сан, 5 харифтан тұрған сөз, табышмақ айтам, жауабын табырға керек. Кішкіне сандыққа бүттін дүния сыйған. Алиса? Ол біздің китап. Ол біздің китап, әлбәтті китап, оқырға әкиеттер, оқырға үйратушы Алиса бізге бір балны тапшырық әлі. Kitapxonalaringiz bormi? Bizde mektab kitapxonasi bor. Ham Toshkent avul kitapxonasi bor. Ikki kitapxona endi. Ayye, ikki kitapxonasi birovindanim. Ayye. Kitaplar bik ko'p. Mana o yoqdan bik quvonirga bo'la. Bizning kitapxonalarda kitaplar bik ko'p. O'quvchilar bormi? O'quvchilar bor, chunki bizning kitapxonachimiz o'zida bik ijodiy kishi deb aytayman endi. Kitapxonachimiz Nazira Abdurahmonova bizning bolalarni albatta jalb etadi. Hatto ali kanikul shirlarında bizning kitapxonachimiz bolalarga o'quv uchun ko'chma biblioteka yasab, u o'zining mashinasi bor aning, mashina bilan ovullarga, chunki bizning maktabimizga 5 ovuldan kelib o'qiylar. Qaysi ovullarda? Utar, Yong'ajim, Toshishma, Moqshi, ham o'zi bizning ovul eski Ijim ovuli endi. Mana ul ko'chma kitobxona yasab, mashinasi bilan bolalarga, turli ovullarga yuribdi. Bolalarga kanikullarda o'qirga kitoblar topshirib da yurdi. Shusha motor ishchanlikni olib boruvchi kitobxonachingizga ayda bir salamlarni yetkazib qoldik hali. Nazira, senga salam. Nazira xonim, salamlar sizga. Boshvatqish topshiruvdan. Авыр сұрауға да келіп жеттік. Тағында бір қат искәртіп ұзым, ауыр сұрауының жауабын тапқан ойыншы 2 бал иесі болашақ. Солдан оңға 21-ші сан 7 харифтан тұрған сөз болыр бұл. Элеккеге мәдрәсәләрдә дәріслік боларақ та қолланылған. Мұнда енді Гүлфия ханым мұны қайтта сұрауыны оқып бітіргені күтіп та тұрмады. Жауабын яңғыратып қарағыз әлі? Хафтиек. Сияда бит әлі ол. Менә бу очракта дөрес түгел. Дәвамлы рәвештә кабатлана торган дигән мәгънәне аңлата бу сүз. Авторы билгесез. Аллаһ дигән шушы сүз, ягъни бер үзексез Аллаһ дип кабатла дигәнне аңлатты бу. Бәдавам. Менә бу дөрес инде. 2 бал иясе Гөлфия ханым. Җавабы дөрес. Алға барыйк, мөхтәрәм уенчылар, өстән аска 20-нче сан 5 харифтан торган сүз. Мәкалдәге төшеп калган бер сүзне табарга кирәк. Кешеңә ышанмасаң, кая чыкма диләр. Гөлфия ханым? Көрәш. Көрәш мәйданына чыкма диләр. Бу җавап та дөрес. Бу балны да без сезгә тапшырабыз. Алга барабыз, сулдан онга 17-нче сан 3 хариф. Шулай ук тагын бер мәкалгә тукталыйк. Анда да бер сүз җитми. Нәрсә яны, гаилә җаны диләр. Татар халкы гомер-гомергә менә шушының янына гаилә белән җыелып. Минер ханым? Әни. Туры килә, ләкин бу очракта дөрес түгел. Нәрсә яны, гаилә җаны? Шәй. Шәй яны, гаилә җаны. Гөлфия ханым, дөрес. Шәй янында гәпләшкәннәр дә, сөйләшкәннәр дә, аралашканнар да, хәтта бик матур иттереп җырлашып та утырганнар. Гомер-гомергә Гөлфия ханым, әллә мин әйтәм берәрне җырлап бирәсезме? Бик рәхәтләнеп. Эй, рәхим итегез әле мәйданыбызга. Әйдәгез әле. Çeşekler matur bulsa da barmışak katırlığı Eniyimnin gözlerinde dünyanın yaktılığı Eniyim Dam jilidey nazlı kıllarım Eniyim tiksina bağışlap Jırlıylar yaratkan kızlarım Jilidey nazlı kıllarım Eniyim tiksina bağışlap Jırlıylar yaratkan kızlarım
Кояшның яктылыгына турасы югап турап, әниемнең нурлы йөзе кояштан да яктырап. Әнием, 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 таң җиледәй назлы кулларың, әнием тик сиңа багышлап, җырлыйлар яраткан кызларым. Aferin! Evet, bilgi motor jırlar bilen oyunumuz algataba devam ete. Hem biz şul hürmetke Gülfiye Hanım'a bir bal tapşırıbız abız. Şirattағы сұрау үстен асқа 9-шы сан 6 харифтан тұрған сөз болыр. Үтәли тишіклі уақ пыяла бүртіклер. Венера ханым. Мәржан. Siz yakın kildiniz. Сейлен. Сейлен. Mine bu cevabı dürüst bir balına Venera hanım size tapşırabız. Kul işlenmeleri bilen şüghüllenəsimi kızlar? Biz мәктәптә укыган вакытта ук кул эшләренә бик зур игътибар биреләдер иде. Менә Siz özünüz qayсы мәктәптә укыдыгыз? Мин үзем шул ук мәктәптә, Искежем мәктәбендә укыдым. Һәм Орша педагогика көллиятен тамамлап, шул ук мәктәпкә башлангыч класслар укытырга эшкә кайттым. 27 ел буе башлангыч класслар укыттым. Безнең әле дәресләр беткәннән соң озайтылган көн группасы бар иде. Һәм ул озайтылган көн группасын Галиева Фадия апа җитәклидер иде. Менә мин аңа бик рәхмәтле дип әйтәм, чөнки ул безне шигәргә өйрәтте. Шуның аркасында мин шигәргә өйрәнеп, үзем дә өйдә бик күп әйберләр чиктем. Әйе, малайларны баянда уйнарга өйрәтәдер иде ул. Әйе, кызларны шигәргә. Менә тагын әйтеп китим инде, безне бик каты рәсем ясатадыр иде. Bir resimi bizin de bizning әрәм итмидер ул. Ул шуларны җыеп альбом ясыйдырык. Шул рәсемнәрдән, әйе рәсемнәрдән. Һәм төрле конкурсларда, үзара шунда төрле конкурслар үткәрәдерик. Һәм шул альбомнарны безгә җиңүчеләргә бүләк итеп бирәдер. Менә ул альбомнар минем әле дә үземдә саклана. Алиса, сез ничегрәк? Сез кул эшләренә остамы? Мин бәйләргә яратам. Минем әнием мине бәйләргә өйрәтте. Безнең мәктәптә дә кул эшләрен өйрәтәләр, безнең технология дәресләре малайлар белән аерым үтә иде. Мин шул ук Өҗем мәктәбендә укыдым, 15 ел мәктәпне бетергәнгә, Аллага шөкер, бик горурланып, куанып яшим шушы мәктәпне бетергәнгә. Укытучылар белән гел элемтәдә торабыз. Хәзер инде Мәктәптән соң сез инде кайсы уку йортын тәмамладыгыз? Мәктәптән соң мин Казан дәүләт федераль университетын тәмамладым, филология бүлеген. Һәм инде шушы Өҗем мәктәбендә бераз укыттым да. Шулаймыни? Әйе. Татар теле һәм әдәбият укыттым мин. Шуннан әле башлангычларында укытып алдым бераз гына. Һәм инде кияүгә чыктым, аннан 2 балам туды. Һәм инде безнең Ташишмәдә балалар бакчасы эшләгәч, мине тәрбияч итеп эшкә чакырдылар. Хәзер инде менә шушы минем классташларымның балалары да бар. Хәзер үземнең тәрбиядә, Аллага шөкер, куанып эшлим. Апам Гайнуллина Алия шушы мәктәптә эшли, күп еллар татар теле һәм әдәбият укытты. Хәзер инде укыту эшләре буенча урынбасар булып тора. Горурланам аның белән дә бик тә, шушы бергә шушы Ташишмә авылында бергә торабыз без аның белән. Кияүдә 2 баласы бар аның да, бик күп еллар шушы мәктәптә эшли ул да. Һәм инде кул эшләренә шушы мәктәп өйрәтте, технология укытучыларыбыз өйрәтте. Һәм инде безнең мәктәбебез әле дә шушы кул эшләре буенча технологиядан төрле олимпиадаларда катнашалар. Шулай призлы урыннар алалар, балаларыбыз бик тырышып, кызыксынып өйрәнәләр. Хәтта малайлар да кул эшләренә бик оста, хәзер бик кызыксынып өйрәнәләр. Менә минем апайымның олы малае бик ярата шундый бисердән эшләргә, беләзекләр үрергә, малай булса да. Менә бит. Бездә балаларыбызны өйрәтәбез кул эшләренә. Уңышлар теләгәле. Менә шушы кул эшләре белән, матур иттереп, матур һөнәрләр белән алга таба яшәргә насыйп булсын сезгә. Алга барабыз, чираттагы сорауга тукталабыз. Сулдан уңга 12-нче сан 5 хәреф, синонимы кирәк булыр. Ярыш. Икенче төрле бер сүз белән генә атыйбыз без аны. Татарча бик матур сүзе бар тагында. Бәйге. Венера ханым җавабы дөрес, бәйге. Бу балны тапшырабыз сезгә. Бәйге дигәннән әйтеп үтәсем килә. Безнең Өҗем мәктәбебездә татар теле һәм әдәбият укытучысы Миләүшә Хафизова бар. Ул безне укытты. Ул безне татар теле һәм әдәбиятына мәхәббәт уятты. Мин шуңа күрә Казан дәүләт федераль университетының филология бүлегенә укырга кердем.
Һәм инде төрле шигырь конкурсларына әзерләй иде ул безне. Ул үз эшенә бик бирелгән укытучы, бик яратып, бик хөрмәт итәм аны. Төрле олимпиадаларда катнашадыр аның белән, татар теленнән, әдәбиятыннан, республика күләм олимпиадаларда да катнаштык. Шигырьгә, әдәбияткә мәхәббәт уятты ул миндә. Аңа олы рәхмәтләремне җиткерәсем килә. Üstten asqa 14-нче сан, 4 хәрефтән торган сүз. Бай йорт каралтылары булган алпавыт биләмәсен бер сүз белән генә без атыйбыз. Утар. Утар дип без аны атыйбыз. Җавап дөрес, бу балны да без сезгә тапшырабыз. Сездә бит Кызыл Утар дигән авылда бар. Мин хәзерге вакытта Кызыл Утар авылында яшим. Элек бу җирләрне Семен дигән bir еврей биләгән инде бу җирләрне, бик күп җирләре булган. Шуңа аның бу җирләрен Семенские атары дип йөрткәннәр. Һәм шуннан инде менә Утар дигән гыйбарә шуннан калган инде. 1930 елда әлеге авылга Кызыл Утар дигән исем бирелгән. Бик матур тарихлы авыллар. Әле бу тарихларны өйрәнә башласаң, әллә нинди риваятлар, әллә нинди легендаларга барып тоташабыз. Шулай битиме? Яхшы рәхмәт, алга таба дәвам итәбез. Сулдан уңга 19-нчы сан, 5 хәрефтән торган сүз. 4 өлешкә бүленә торган уку елының бер өлеше. Бу ширек. Бу ширек, Алиса, җавабы дөрес. Бу балны без сезгә тапшырабыз. Уку тамамланганда, 4-нче ширекне тамамлап куйганда шундый рәхәт инде, әйме? Әйе, менә тамамлаганда гел рәхәт. Башваткычны тамамлап куйдык, менә шундый рәхәт хәзер. Әйе, уенның иң рәхәт мизгеленә килеп җиттек чөнки. Әйе, менә кемнең күпме бал җыйганын белеп узабыз да, бүләк киштәсе янына сезне чакырып алачак. 8 бал ияләре булдылар Алиса Сабирова һәм Венера Тимергалиевалар. Һәм инде уеныбызның җиңүчесе 13 бал иясе Гөлфия Каюмова. Бүләк киштәсе сезне көтә. Алиса, рәхим итегез. Шарабыз менеп китте. Һәм инде ул килеп төшә безнең 4-нче санга. Менә шушы җиһазны башваткыч тапшыру исеменнән һәм Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе исеменнән сезгә бүләк итеп тапшырабыз, кабул итеп алыгыз. Сәламнәремне үзем эшләгән Ташма балалар бакчасы коллективына җиткерәм. Үземнең гаиләмә, иремә, 2 кызыма, кайнаналарыма һәм инде үзем укыган иске җим мәктәп коллективына җиткерәсем килә. Сау сәламәт булыйк, таза сау булыйк, исән сау эшләргә язсын. Бәхет шатлыкта килешеп, сау сәламәт булып яшик. Рәхмәт сезгә. Венера ханым, рәхим итегез янәшәмә. Сезгә дә менә шушындый бер матур шарны тапшырып куйым да, сезгә дигән бүләкне эзләп табыйк әлебез. Шарыбыз менеп китте. Һәм ул безнең килеп төшәчәк 8-нче санга. Венера ханым, менә эштән ял иткән арада теге таш шишмәнең суыннан яки әүлияләр шишмәсеннән алган судан шушы чәйнектә кайнатып чәй ичеп җибәрсәгез, күңелегезгә бер ләззәт була да куя инде. Һәм бигрәк тә менә бу чәйнектән эчкәндә сез башваткыч тапшыруын искә алырсыз минемчә. Бу бүләкне сезгә тапшырыйк, кабул итеп алыгыз. Рәхмәт, яхшы. Ташишмә балалар бакчасы да эшләүче кызларга, шулай ук иске җим мәктәбе коллективына күп-күп сәламнәр җиткерәсем килә. Һәм шулай ук үземнең балаларыма, Диләрә кызым белән Гүзәл кызыма да күп сәламнәр җиткерәсем килә. Бик зур рәхмәт сезгә. Исән сау эшләгез. Рәхмәт. Гөлфия ханым, рәхим итегез әле янәшәмә. Уенның җиңүчесе буларак без сезнең колларга тапшырабыз менә шушындый үз пешергечне. Кайнар алкышлар астында әлбәттә. Әйдәгез әле кызлар, алкышлап җибәрик әле. Кабул итеп алыгыз. Үз пешергеч сезнең колларда, Гөлфия ханым.
Шулай да уенның кагыйдәләре буенча мин сезгә инде супер уен тәкъдим итәргә тиеш. Мин үз пешергечне алып кайтып кына китәрмен дип уйлап торам. Мәкаләләр бик күп, аларны өйрәнеп бетереп булмый. Алар инде безнең 3 томда. Мин сезгә менә булай киңәш итәм. Сез бүгеннән кайткач мәкаләләрне өйрәнә башлагыз. 1-3 елдан соң кабаттан тапшыруга килеп, бу мәкаләләрне ялт итеп әйтеп бирәсез дә, бу автомобиль көтеп торачак әле сезне. Әлегә сезне котлыйбыз. Гөлфия ханым уены безнең җиңүчесе. Рәхмәт. Сәламнарымны иң беренче чиратта гаиләмә җибәрәсем килә. Иремә, Мөниргә, 2 балама күп сәлам, һәм кайнанама күп сәлам. Шулай ук мине телевизор артында карап утыручы газиз әтием белән әниемә, энемә күп сәламнар. Шулай ук бергә эшләгән хезмәттәшләргә дә зур сәлам. Бердәм булыйк, бергә булыйк. Мөхтәрәм тамашачылар, бүген башлаткыч тапшыруында Әтнә районының Ташчишмә һәм Иске Өҗем авылы мөгаллимнәре һәм тәрбиячеләре кунакта булдылар. Тәрбияле, белемле балалар үстерергә насыйп булсын. Балалар бакчалары һәм мәктәпләр гөрләп эшләсен, укучылар саны артып торсын һәм киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашыйк әле үзләре белән. Сау булыгыз!